Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатаба кайбер темалар турында. Өлкәннәрнең вайымсызлыгы фаҗигага китергән ГЭС бистәсендә 5нче кат тәрәзәсеннән 1 яшьлек кыз егылып төшкән. Шаулар Минзәлә тракты буенда барлыкка килгән санкцияләнмәгән чүплеккә зарлана. Бирдә кем тәртип урнаштырырга тиеш. Йорчолыда гриппка һәм COVID-19-га каршы прививка ясау кампаниясе дәвам итә. Бер юлы 2 прививканы ясатып буламы? Өлкәннәрнең вайымсызлыгы фаҗигага китергән ГЭС бистәсендә 5нче кат тәрәзәсеннән 1 яшьлек кыз егылып төшкән. Алынган җәрәхәтләрдән соң ул хастаханәдә үлә. Әти-әнисенә карата җинаять эше кузгатылган. Толырак безнең сюжетта. Тикшерү версиясы буенча фаҗигага кадәр баланың әти-әнисе хәмер ишүдән соң йоклап киткән. Фатирда 2 бала булган, 10 яшьлек малай һәм 1 яшьлек кыз. Кечкенәсе әти-әнисе карамау сәбәпле тәрәзә төбенә менә дә ачык тәрәзәдән егылып төшә. Аны үтеп баручылар таба. Күршеләре сүзләренә караганда гаилә үрнәк булып тормый. Аларны еш кына исерткеч эчемлекләр эчкәннәрен күргәннәр дип сөйләделәр шалалылар. Семью знаю не с очень хорошей стороны. Неоднократно видел, как она вела моральный образ жизни, выпивала на детской площадке, дралась, кидалась на детей маленьких, порылась мамочкой из этих детей. Постоянно пила и днем, и ночью, то есть слышны были ее крики, оры. А вчера вы самих родителей видели? Ее видела я, но на это шла вальяжно, документы относила в скорой помощи. Говорят, она в состоянии алкогольного опьянения была? Да, пьяная была. Кызганычка каршы 1 яшьлек кызны коткарып кала алмыйлар. Ул егылып төшкәннән соң 40 минуттан алынган җәрәхәтләрдән реанимациядә үлә. Хәзер тикшерүчеләр булган хәлләрнең нишкәлекләрен ачыклый. Саксызлык аркасында үлемгә китерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Проводятся следственные действия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. В рамках расследования будет дана правовая оценка действиям сотрудников социальных служб, допустивших пребывание детей в условиях, представляющих для них опасность. Фаҗига урынына шәһәр прокуроры урынбасары чыкты. Әлеге очрак буенча балык булмаганнарның күзәтүчесезлеген профилактикалау турындагы законнарның үтәлешен тикшерү оештырылды. Шулай ук прокуратурада саксызлык аркасында үлемгә китерү турында җинаять эшен тикшерүдә контрольгә алынды. Айзилә Шаймөхәммәтова, Руслан Бикмөхәммәтов, яңалыклар. Шаулар Минзәлә тракты буенда барлыкка килгән санкцияләнмәгән чүплеккә зарлана. Ислек аркасында калдыклардан начар ис тарала. Чүп тавын берәү дә алып китәргә ашыкмый. Кем тәртип урнаштырыр? Безнең сюжетта. Без экология идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Безнең төшерү төркеме белән бергә законсыз чүплек урынына белгечләр дә чыкты. Аларның сүзләренә караганда, торак фондтан ерак түгел ташланган калдыклар чыннан да табигатькә генә түгел, кешеләр сәламәтлегенә дә тискәре йогынты ясарга мөмкин. Өстәвенә һава торышы эссе булу сәбәпле чүплек начар ис чыгара. Моннан тыш биредә янгын куркынышы да арта. Шуңа бәйле рәвештә экологлар чаралар күрә башлады инде. По факту выявленной свалки проведена фотофиксация, определены площадь и объем. Собственнику земельного участка будет выдано предостережение о недопустимости данного правонарушения и ликвидации данной свалки. Әлеге җир кишәрлеге кемнеке икәнлеге билгесез. Бу сорау белән без шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать иттек. Җавап көтәбез. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк. Экологлар сүзләренчә, чүп чыгару проблемасы 60 көн дәвамында хәл ителергә тиеш. Әгәр моны эшләмәсәләр, эш судка кадәр дә барып җитәргә мөмкин. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Балларны теләсә кайсы көтелмәгән ашыгыч хәлләрдә бердәм булып һәм каушап калмыйча гына эшләргә өйрәтү бик мөһим. Чөнки өйрәнү дәресләрендә балалар ала торган күнекмәләр аларның тормышын һәм сәламәтлеген кискен минутта саклап калырга ярдәм итәчәк. Серебряная копытца 84-нче санлы балалар бакчасында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре белән берлектә хәвеф-хәтәр буенча укыту узды. Нормативка сыеша алдылармы? Алдагы сюжетта сөйләячәкбез.
Уку вакытында хәвеф сигналы яңгырады. Хезмәткәрләр балаларны эвакуацияләүгә керештеләр. Монда вакытны секундлар хәл итә. Теләсә нинди хата да тормыш бәхәсенә торырга мөмкин. Риваят буенча янгын чыгу урыны кер юу белмәсендә. На сегодняшний день списочный состав детей 141 ребенок. У нас есть еще группы, которые не открыты, потому что эти группы у нас открываются еще с 1 сентября. Одну группу выводят 2 сотрудников закрепленных, это воспитатель и младший воспитатель. И у нас еще есть в детском саду узкие специалисты, которые непосредственно подхватывают этих детей, помогают им спускаться. Ыгы-зыгыларсыз оешкан төстә балалар бакча бинасыннан чыгарылды. Тәрбиячеләргә һәр төркемгә беркетелгән хезмәткәрләр дә булышты. Планлаштырылган чаралар янгын тактик өйрәнүләрне үткәрүнең барлык стадияләрендә тулы күләмдә башкарылды. В ходе эвакуации было эвакуировано 89 детей, 33 сотрудника персонала. Персонал показал грамотные действия при эвакуации, то есть они организовали эвакуацию без паники, всех детей вывели по запасным эвакуационным выходам, недочетов нет. Бәлки кайбер балалар өчен эвакуация чыннан да уен булгандыр. Тик менә ясле төркеме балалары уку тревогасын шул кадәр җитди кабул иткән ки, хәтта елаганнар да. Әмма иң мөһиме бакчада тәрбияләнүчеләр зур кызыл автомобильләрдән генә тәэсирләр алып калмыйча, янгын вакытында үз-үзеңне тоту буенча гамәли күнекмәләрне дә истә калдырачак. Ойзилә Шәймөхәммәтова, Русланбек Мөхәммәтов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда эпидемиологик вазгыят кискенләшә. Автошаһарның баш санитар табибы Илгизәр Бәриев мэр катнашында узган киңәшмәдә куркынычсызлык чараларын яңадан карарга чакырды. Вакцинацияләүнең кирәклеге турында сугыш ветераннары өчен госпитальнең баш табибы да сөйләде. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Яршалының баш санитар табибы предприятиеләргә битлекләр запасы тупларга киңәш итте. Коронавирус белән авыручылар саны арта бара. Битлек режимы әлегә тәкъдим итү характерында дип искә төшерде санитар табиб. Ләкин бәлки янәдән мәҗбүри характерда булыр. Масочный режим будет внедрен и проведение массовых мероприятий, в местах общественного пользования, в местах массового пребывания людей на мероприятиях культурно-спортивных. Вопросы, связанные с социальной дистанцией, соблюдением дезинфекционного режима, они не только актуальны, они обострены и поставлены во главу угла. Во всех организациях должны быть все необходимые дезинфицирующие средства и необходимый запас средств индивидуальной защиты. Мэрияда узган матбугат конференциясында сугыш ветераннары өчен госпитальнең баш табибы Резеда Мавзютова ревакцинация үтәргә чакырды. Беренче прививкаларның гамәлдә булышыры инде тәмамлаган. Эпидемиологик хәл кискенләшә, тиздән кискен респиратор авырулар вакыты җитә дип ассызыклады табиб. Не нужно дожидаться, что мы с вами переболеем, и на основе этого у нас возникнут антитела. Лучше заранее привиться, не болеть, и чтобы антитела у нас в организме нас защищали. Шалыда пандемия башланганнан бирле 19 меңнән артык авыру очрагы теркәлгән. Автошәһәрдә авырулар проценты республика буенча уртача күрсәткечтән 1,8%-ка түбәнрәк. Ойзилә Шәймөхәммәтова, Русланбек Мөхәммәтов, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Яршолда гриппка һәм COVID-19-га каршы прививка ясау кампаниясы дәвам итә. Беренче чиратта нинди авырудан сакланырга соң һәм бер юлы 2 прививканы ясатып буламы? Бу сорауга җавапларны хезмәттәшебез белеп кайтты. Сутки нельзя мочить, 3 суток алкоголь не пьем. В течение 3 дней мы можем наблюдать припухлость, покраснение и болезненность. Это нормальная реакция. Беренчеләрдән булып прививка ясатучылар медиклар, чөнки аларга авыруның иң кызган чорында куркыныч яный. Һәм инде хәзер ук ОРЗ һәм ОРВИ симптомнары белән пациентлар саны арта. Мәсәлән, гомуми практика бүлеге мөдире Ольга Ионова бер үк вакытта 2 вакцина ясаткан. Берсе гриппка, икенчесе COVID-19-га каршы. Рекомендуем уже сейчас приходить делать прививки от гриппа и от коронавирусной инфекции до начала пика заболеваемости. Это позволит сформировать отличный стойкий иммунитет. К тому же это можно сделать одномоментно, чтобы сразу ввести 2 вакцины против гриппа и против коронавирусной инфекции. В прошлом году прошли испытания, показавшие эффективность одномоментного использования вакцины против коронавирусной инфекции и гриппа. И они показали свою безопасность. Бер генә вакцина да ясатырга була. Я COVID-19-га, я гриппка каршы прививка алдыннан табиблар пациентны карый. Почему вы сегодня решили привиться против гриппа? И ежегодно ли прививаетесь? Да, каждый год. Чтобы не болеть, чтобы здоровым быть. И всем советую. Ковидка каршы һәм гриппка каршы вакцина ясаткач 3 атнадан соң ныклы иммунитет барлыкка килә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20.